Бала дөньяга туганчы, ана карынында чагында аны фәрештәләр саклый дип әйтәләр. Шулайдыр. Ләкин мин күктәге фәрештәләр түгел, менә җирдәге фәрештәләр турында сөйлисем килә. Бала ана карында чагында, аны җирдә дә фәрештәләр саклый. Бүген безнең кунагыбыз ана нәкъ шундый фәрештәләрнең берсе. Табиб, акушер, гинеколог бездә кунакта. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз чыннан да җирдәге фәрештә дисәң, бер дә ялгыш булмас. 50 ел икән әле менә санап чыгардык. 50 елдан ашу гомер дәвамында йөкле ханымнарга ярдәм итүче акушер-гинеколог, Татарстанның атказанган табибы, саны китсәң әле бер тапшыруына җитмәс Зәйтүнә ханым Аскаровна бездә кунакта. Зәйтүнә Ганиева, исәнмесез, Зәйтүнә ханым? Исәнмесез, Мира. Мин сезгә ничектер фамилия белән әйтә дә алмыйм, ничектер Зәйтүнә Аскаровна дип өйрәнгән, инде шулай Зәйтүнә Аскаровна дип эндәшермен сезгә. Бик шатмын сезне үзебездә кунакта күрүгә. Чөнки безнең Канафидә гадәттә артистлар, шундый әйтик инде, медиа дөньясыннан билгеле шундый кешеләр. Һәм еш кына мине тамашачылар тәнкыйтьлиләр. Артистларны без булай да күрәбез, сез менә башка өлкәдә хезмәт куйган, фидакарлык күрсәткән кешеләрне чакырыгыз дип әйтәләр. Һәм сез әнә шундыйларның берсе. Чөнки сезнең кулыгыз аша меңләгән әниләр, хәтта минем тавышым калтырый, меңләгән бәбиләр сезнең кулыгыз аша үткән 50 елдан ашу гомер, шулай бит. Менә шушы гинекология, акушерство дип әйтик инде, акушерлык хезмәтенә багышлаган. Кайдан килде ул? Мин гел сорыйсым килә. Нәрсәдән башланды шушы акушерлык хезмәтенә мәхәббәт, кызыксыну? Башлануы, мин 15 яшьтә Казанга килдем. Медучилищега минем апам акушерское отделениега берде укырга. Утырып еладым. Ник? Мин 15 яшьтә аңламыйдырым нәрсә икәнен дә белмим. Укырга кертте, укыйсың. Яңадан Оренбургская областька кайту сиңа юк диде. Шулай итеп мин Казанда калдым. Укыдык. 3 ел ярым укыганнан соң республиканский больницада эшләп, аннан соң инде укырга кирдем институтка. Шунда йөри башладык практикага. Анда хезмәтне күреп, бик тә ошады. Шуннан соң инде интернатурага да бардык, эшкә дә бардык. Хәзергә хәлле эшләп йөрибез. Менә бу үзеннән үзе балачактан хыялланган хезмәт түгел инде. Менә күреп теге аппетит ашу вакытына килә дигән кебек эшли башлагач кына бу хезмәткә мәхәббәт уянды, шулаймы? Әйе. 15 яшьтә нәрсә аңлаган инде безне. Безгә алып баручы безнең апабыз бөтенебезгә дә 15 яшькә килгәннән соң икенче әни булып калды безнең. Сез Галия апагыз турында әйтәсез. Галия апа турында. Бер тагын апагыз, әйбит. Сез Оренбур өлкәсеннән дип әйттегез, әйбит. Төгәлрәк кайдан, кайсы авылдан сез? Оренбур өлкәсе? Оренбур өлкәсенең Матвеевка районының Иске Якуб авылыннан без. Татарлар күп яши монда? Татар авылы. Безнең арада татар авыллары бик күп. Әшер, Кытлымәт, Карамал, Яңа Якуб, орыс авыллары Әзандай бит. Әзрәк төсле дә инде миңа. Татар авыллары, әйе. Сез гаиләдә ничә бала үстегез? 4 бала. 4 бала үстек. Бик кыен да булгандыр инде. Безнең әтиебез 40 яшында авырып, үлеп китте. Әнибез 38 яшьтә 4 бала белән калды. Шуңа күрә барысы да булды. Иң кичкенә малайыбыз 1 яшьтә 9 айлык иде. Әнине бабайыбыз сразу эшкә чыгарды. Шул тулы гаилә 6 кешедән 3 генә калдык иде. Зур апабыз Галия апам да укырга китте. Ала абыем районга укырга китте. Без 3 бер зур өйдә калдык. Әниегез, энекәшегез һәм сез. Әйе. Әтиегез бит аңламыйча фотода, шулаймы? Әтиебез безнең. Әтиегез турында сөйләгез әле. Самира мен 7 яшьтә әтием турында нәрсә белгәнмен инде. Авырып кайткан. Ул сугыштан кайткан, шулаймы? Сугышта булды. Аннан бик тиз генә чирләп китте. 6 ай эчендә күмәргә туры килде. Кем булып эшләгән? Хезмәт һөнәре буенча
Сельсовет председателі де болып ішлеген, анары фермада бригадирда болып ішлеген, барлық ішлеріне колхоздан еш болған, шонда қоя қойғандар, шонда ішлегендер иналар өз вақытында. Міне ешлік, ешақ, бек ешағында өліп кетті, бек қиын болды біздің үшін. Шулайында 40 ешді. 40 еш дедік, зай ма? 41 толмаған елі. Бек ешлі болған енді. Яғни 38 ешінде биылғыз қалып. Біздің өстерді, тұрышты, ептеден кішке қатылы ішледі, оқытты бар біздің. Оңа мың рахмет. Дүртігізінде шылай оқытып шығарды. Аяққа бастырды. Мен ол шоққатмалы бет ол шыр қатын қызлары. Қоян келген ол күш әбет. Қоян келген ол шулхатлік рух. Юғыса бетін, әйде ашындағына, ауылдағына үйірмәгізінде, қалда yok, күшті yok деп айта алған бетінде. Yok, тұрышқан. Тұрышты. Бек тұрыш. Әйде барымызға да жоғары білім беріп. Жоғары білімні берді. Анан соң бетер ансы да түгіл. Өзіңнен де тұра, нешік тұрышасың. Шулайында. 8-ші классыны бітіргенде менің рус тілі оқытушысы 4-5 арасындай. Қазір бүтін қызлар да оқыға кетелер. 3 қызымыз оқыға кеттілер. Меңа сөтке алар 5-ліні қойдылар. Бек зор рахмет. Әр вақытта да мен өледірем ұштып аларға мен yüzlerin kızartmaz için tırıştım. Тегі 5-ліні оқыларға тырыштыңыз? Да. Шонан соң ішерге тырыштық. Барысында бар yolunu да шуларға қарап ішерге тырыштым. Училищені тамамлағаш, сіздің кері туған яққа қайту тілегі болды ма? Болды. 3 жыл ішлегеннен соң, әне мен қайтырға ойладым. Нешеп сағыным? Сағынғамыздар да енді өзігіне, інім біліңіне қалды бетінде. Бірге коммуналь квартирада тұрадырық оқытушы білін. Богославский Инна Григорьевна. Кештен жылабыз, тұрабыз, шейлер ішеміз. Ол мен айта, жетті шейлер ішеп бұтырға. Ауылға да қайтырға керек, мен сен оқырға керек деді. Шоңа көре өзінің институтынан репетиторлар табып меңа. Ел бойы менің арттан қарап, оқытып, кіртті мені оқырға дейерсің да бұла. Ол медицина бойынша түгіл, ол просто оқытушы кіші. Ғыммен өзі педагог кіші? Педагог кіші, менің тұрмышымны бүтінеге өзгертіп қойды ол. Аңа бек зор рахмет. Бекте қызықлы міне бар-бар язмышның, әйтелер язмыш кіші өз қолында деп, бар-бар кімлердір біздің юнеліш беріп жібері біздің тұрмышымызда шылай бейді? Менің тұрмышымда бар мәселені біздің Қали апа қарады. Ол 15 яштан келгесін біздің үшін әне болды енді ол. Қазірде шулай бейді? Қазірде шулай. Неше беклай батасы да деп әйтірге мүмкін. Бұл шығыз ішленмәгенде деп әйтіп қоя ол бізге. Қойшағында айтамын, Қали апа, сен ұнтмадың, мен ада 60 яшыйны деп. Шоңа көре, ол біздің арттан әр вақытта да қарап, түгерлеп, барсында барлап тұра. Ұшы елешкен енді ғымыр бойына? Ғымыр бойына, е. Сіз енді Қозан медицина олақта институт болғандыр енді, институт оқыра кірдіңіз, әйбет. Сіз табип іші бойынша кірдіңіз ме? Акушерлық деген бөлікке нешік бола ол сіздің? Акушер бөлігі жоқ, ол башта лечебное дело. 5 ел оқибыз, оқыдық, анан соң енді 6-шы еліні акушерство бойынша оқыдық, анан соң интернатурны өтіп, іші башладық. Неше ел оқилар соң табипларға мәмен? 7 елда. 7 ел оқилар, шылай бейді? Қазіріне жидегіне түгіл, қазірінде 8 ел оқырға керек. Ординатура керек. Ординатура. Аңлашылды. Мына шушы институтын тамамлағаш сіз енді қойда ел тұттыңыз, қойда біліміңізді давам еттіңіз? Башта РКБ-да бір ел ішлеп алдым да, анар соң менің бронхиальный астма деген черк келді. Операцияға басып болмай, қолы юа башасаң, приступлар башана, бүтін ташлап, мен женский консультацияға көшерге туры келді. Шулай деп,
Ғұмыр бойы шушы женский консультация эшлейбіз. Бұл менің женский консультациям бик қадірлем. Чөнки ертеден кешке хәтле біз анда. Бұл туған йортың шекелле инде хәзер. Біздің табибларымда, акушеркаларымда, Пациентларыгыздадыр инде. Пациентларда бүтін Бахитов районынан бүтінсінде біләбіз, исеме белән дә. Кем икәнен дә, ничек килеүләрен дә беләсең. Шуңа күрә тырышабыз. Һәр вакытта хатын-кызларның балалары исән сау тусыннар. Үзегез беләсез, йөкле хатыннар бүген бер төрле, иртәгә икенче төрле. Шуңа күрә һәр вакытта да аларны контрольдә тотарга кирәк. Тырышырга кирәк. Тырышмасаң берәр дә була алмый. Анарсың бит табиб белән йөкле хатының бер-берсенә шанычлы булырга тиеш, бер-берсенә һәр берсен әйтеп, төртеп, күрсәтеп, шунда гына безнең иң әйбәт, сәламәт балалар туачак. Şimdi şulay. Biz bana bu men yandan sizning tuğan yaklaryгызга әйләнеп кайтасым килә. Оренбург өлкәсе, ул бит Казаннан ерак кына бит инде, шактый ерак. 15 яшьлек чакта чыгып киткәнсез сез. 15 яшь. Бит инде бала гына бит инде үзе дә. Һәм күз ана китерәм, 15 яшьлек баланы бер 10 минутка соңга калса да кая йөрисең син дип эзли башлыйсың. Шулай бит инде. Яни дә йөрәге белән чыгарып җибәргән дигән әле бит. Шул вакытларны искә алсагыз, менә ул сөйләгез әле. Yani ne sağını da bulgandır bitin, tuğan yakında sağını bulgandır bitinde. Hazırda ben singillerime aytam, ondan kelgen nilerim tuğanlarıma. Onlar birinci yılına keldiler, 2 ayda tugul, 1 ayda tugul, nerse bulsa da tezrek katıp giteler. Yaram aytam, birinci yıl okuysuz, ondan sonra karar bizi, 5. yılını ordinatorga kirdi. Бик сирәк кайта башлады. 15 яшьтә булганда беренче тапкыр ноябрь бәйрәменә кайтадыр. Ноябрь бәйрәмендә безне һәр вакытта да демонстрациягә чыгаралар бит әле. Инде демонстрациядан мине һәр вакытта җибәрәләр. Бар, син еракта торасың, кайт. Әле кайту да кыен. Самара аша 18 сәгать кайтасың. 18 сәгатьтән кайтканнан соң яңадан пересадка белән икенче поездга утырып Кайтадырык шундай. Кайтуда 2 көн почти. Бер көн торадырык та яңадан китәргә кирәк. Хәзер ул Оренбургка туры юллар бар, машиналар бар. Элек бит ансы да юк иде. Шундай дип сагынадырык инде. Әни янда кайтасы киләдер. Оннан соң бит кайтадырык та бүтән әйберне җыеп алып килергә кирәк. Ашарга юк иде. Бәрәнгә хәтле җыеп алып киләдер. Шунда күтәреп киләдер 600 километрдан. Allah. Әнигез ничә яшькә хәтлек сезнең яшәде? 93-кә хәтле. Субханалла, бик кызык яшәде. 93-кә хәтле яшәде. Безнең киленебез Илгира белән, энем белән бергә торды. Соңгы еллар авыррак та булгандыр инде. Миңа шуңа күрә энемә, киленемә бик зур рәхмәт. Карадылар. Төп нигездә инде булар. Төп нигездә инде салып чыктылар. Әнине карадылар. Бик зур хезмәт күрсәттеләр. Бик зур рәхмәт. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз күренекле табиб Зәйтүнә ханым Ганиева. Зәйтүнә ханым, biz сезнең бала чагыз, әтәнләрегез турында сөйләшәбез, акушерлык эшенә ничек килүегез турында сөйләп үттегез. Менә сез әле генә шундый бер сүз әйттегез, тапшыру алдыннан бер сүз әйттегез. Әгәр дә менә белгән булсам, ешрак кайткан булыр идем дип. Менә андый уй нәрсәдән килде андый уй? Андый уй алар исән чакта ата-аналар. Бүтән әйберне без аңлап бетмибез. Югалткач кына аңлый башлыйбыз. Ял итәргә кайчагында киттек. Әни көтеп калгандыр бит. Әни янда кайтасы калган. Да. Шул. Ешрак кайтырга.
семья деп, балалар деп. Мында шақырдық, мында келесі келмеді. Үйренген түп йұртта менің өзімнің үйім деп шында қалды. Әнені соғыну, әлбәттә, ул ғұмыр бойына кішіні ұзатып бара тұрған тұйғыларының бірсі инде ул. Андан құтылып булмый. Ул кішіні кіші итә торганда, кішінің не дәрәҗәдә нечкә күңелле булуы, кешелекле булуын күрсәтә торган әйбер ул, тойгы ул. Яни ягә калырта булган мөнәсәбәт һәм әнине сагыну. Ул сагыну бер вакытта да бетмәс, әлбәттә. Әгәр дә сезне елатырга мәҗбүр иткән булсам, гафу итәрсез. Һәм сез бит үзегез дә, әни кеше, үзегезнең дә кызыгыз, әлбәттә. Менә гаиләгез турында сөйләгез әле. Сез тормыш иптәшегез белән кайда таныштыгыз, ничек таныштыгыз, табибме ул? Юлларыгыз ничек очрашты? Иптәш кызыма кунакка баргач, шунда очраштык, таныштык. Аннан соң 2 ел Очрашып йөрдегез. Очрашмадык та, хатлар белән язылышып тордык. Шулаймы йөрәгеме йөрәгез? Ерагы шул. Шуңа күрә аннан инде ул килде монда. Бик тиз бер атна ичендә өйләнештек тә и яши дә башладык. Кайда иде соң? Ул Ферганадан иде. Ферганада? Әти әнисе мондан Татарстаннан, Әгерҗе белән Дрожжаной районыннан. Фәрит монда күчеп килде. Монда кайткачтан энергетик булып эшкә урнашты. Шулай дип гомер буе энергетик булып эшләде дә. Без инде безнең бер генә кызыбыз туды. Әлфия. Әлфияны үстердек. Хәзер инде Әлфиягә дә 35 яшь. 3 оныгыбыз бар. Бик матур тормышта торалар балалар. Аллага шөкер. Исән сау булсыннар. Шулай дип үзләре тигезлектә үстерсеннәр балаларын. Амин, амин, шулай булсын. Менә медицина юнәлешенә Әлфия дә шушы юнәлешкә кирип киттеме? Аңлаумча, ул бит инде шулай ук клиника белән идарә итә, аңлаумча. Мәктәпне бетергәчтен медицина буенча институтка кермәкче мин бирмәдем укырга керергә. Нишләп? Тоже шундай аллергия бар дип, анатомияда, патанатомияда ничек укырсың, анда гел формалин, сиңа кирәкми ул дип миңа бирмәдем укырга керергә. Менә инде ничә ел мине битерләде бит. Менә син миңа бирмәдең, мин үземчә яши алмадым дип. Шуннан соң инде ата әтисе белән уйлап, моңа менә бүтән кеше дә медицина белән укымый, главный врачлар врач булып эшләмиләр, менә шулай дип ачасың да үзең эшлисең дидек. Менә инде 9 ел үзе башкарып бүтән эшләрен. Клиника ачып, шунда эшләп йөриләр. Менә сез гомер буена шушы хатын-кызлар консультациясендә эшлисез. Бәбиләрне эмбрионнан алып әйтик инде 9 айга хәтлек аларны бит инде үстерергә ярдәм итәсез әниләргә. Алар бит киләләр сезнең яныңызга. Хәзер инде ул сезнең бәбиләр инде хәзер зур кешеләрдер инде бит. Инде шушы 50 ел дәвамында бәбиләр үзләре киләләр инде хәзер. Шулаймы? Безнең профессиядә шундый. Менә мин иртән киләм, хатын-кыз килә. Ну, шундай авырлы мин дип. Хәзер беренче тапкыр нәрсә эшлибез? Үзе аппаратында карарга тиешбез. Шунда караганда менә эмбрионны күрәбез. Аның йөрәге тибешен күргәннән соң мин әйтәм, бүген яшәргә була икән. Уф, күземә яшьләр килде. Шулай итеп, вот канатлар килә. Көннәрен әйбәт үтә. Төрле чагы була. Ул патология белән дә кала. Кыен инде анысы. Теләгән кешенең шундай патологиялар булуда. Тормыш шундай. Һәрбер нәрсәнең үз вакыты бар. Вакытында табып, вакытында хәлен белеп эшләргә кирәк. Һәм менә алар бит инде бәбей белән киләләр бит инде сезгә сагынганнар бит шушы эмбрионнар бәбейгә әйлә, зур кешеләргә әйләнәләр. Мин шуңа әйтәсем килә, алар бит инде хәзер үзләре хәзер әни булып килүчеләр дә бардыр, шулаймы? Бар, күп инде алар. Шулаймы? Киләләр. Кызык хәлләрне сөйлиләр. Әни малай дип әйткән сине, тегеләй әйткән. Син тыңламаганым, син тыңла инде дип әйтәләр. Ул вакытта бит үзе дә булмагандыр менә әлеге заманнарда. Беренче тапкыр үзе 87 елны
була башлады. Анда инде аппаратлар әле шундай зур иделәр. Төгәл күрсәтмидер дә. Төгәл күрсәтмиләр, тырышалар инде карарга. Тормыш бик кызык, әйме? Шуннан да бик кызык. Менә әгәр дә шулай статистика китерсәк, менә хәзер күп бала табышлар күп шулай гаиләдә. Элегрәк менә бер чор булгандыр. Бер генә, ике генә бала белән, ә хәзер теге күбрәк 3-әр, 4-әр, 5-әр бала табышлар да бар. Шундый тенденция күзәтәсезме сез? Безнең 1987 елны бала табу күбе. Алар нәрсә дип әйтәләр? Горбачевский балалар дип әйтәләр. Шулаймы? Ие. Аннары соң 91-дән 96-га хәтле бала табу бик кимеде. Менә инде 89-дан соң инде 99-дан соң күбәя башладылар. Соңгы 5-6 елда Путинский башландымы? Путинныкылар. Шулайдыр инде. Демографияны күтәрәбез шулай. Менә мин һәр вакытта да сезнең профессияны уйлыйм да, һәм әйтәм инде, башка төрле профессиялар табиб профессиясы янында үзенең ничектер мөһимлеген дип әйтмим инде мин, әйбит. Ничектер менә катлаулыгы белән, җаваплылыгы белән бераз гына икенче пландадыр. Табиб эше шул катлык җаваплы эш бит ул. Бигрәк тә йөкле хатыннар белән эшләүчеләр бит 2 кеше өчен, кайчакта 3-әр кеше өчен дә, кайчак 4-әр кеше өчен дә бер юлы җаваплылык алып бара, шулай бит. Шулай. Җаваплылык зур. Зәйназ Карына, менә хатын кызларның сәламәтлеге, сез бит инде ярты гасыр дәвамында хәзер эшлисез бит бу өлкәдә. Элегрәк һәм бүген белән чагыштырганда, хәзер яхшыракмы? Хәзер бит инде тормышка тормыш шартлары да яхшырак бит. Юк. Элекке хатын кызларның сәламәтлекләре бик тә ныграк хәзерге караганда. Нишләп алай? Менә хәзер бит дарулар да күп, витаминнар да күп. Шартлар да яхшы. Аңа аңлата алмыйм аның сәбәпләрен. Менә 91, 92, 93 елгы хатын кызларның сәламәтлекләре түбән. Алар белән авыррак. Алар бәбигә үз алмыйлармы? Ул нәрсә белән сәбәпле? Яисә ул бедәге бәбиләр бик күтәреп бетерә алмыйлармы? Күтәреп бетермә, ансы да бар. Ну, хәзерге көннәрдә күтәреп бетермәгәннәре күбрәк элеккегә караганда. Аннары безнең ашаулар да икенчеләнде. Элек без бәрәңгене каянап киләдек. Хәзер авылдан бер дә агуланмаган бәрәңге, бөтенесе дә бүтән төсле. Хәзерге заманда нәрсә генә без ашамыйбыз. Экологиядә безнең икенче төсле. Барысы да бәйләнгәндер инде сәламәтлек хатын кызларның. Хатын кызларның гына түгел бит, һәрбер кешенеке хәзерге заманда балаларны карасагыз да күбәя. Ну, хәзерге вакытта без ничек карайдырык хатын кызларны, хәзер бик тә аралары күп зур. Аермасы бик тә зур. Хәзерге вакытта біз хатын кызларны нәрсәләргә карамыйбыз. Терапевтны да, окулистта, стоматологта, барысында кардиолог безнең Татарстан буенча зур эшләр эшләнә. Элекке заманда алар юк иде бит. Күбесенмәй, аларның, наверное, күрмичә калганбыздыр да, но хәзерге заманда аларны карау, алар артыннан күзәтү бик күп кешеләр куела. Күп тә ул бит әле кешенең үзенең дә җаваплыгы. Мин хәтерлим, сезнең белән без таныштык 2003-2002 елда. Мин хәтерлим, мин сездән интервью алдым.
Сіз нендейдер комиссияны жетәклейдіңіз, хатын-қызлар онка ауруларға қаршы, көкіректе онка ауруларға қаршы мендер комиссия едіңіз оқырақ хатırlamayayım инде. Мен журналист хабарлар редакциясынан интервью алдым. Шол вакытта сіз әйткәндегез, һәр ярты ел сайын хатын-кыз күренергә тиеш, гинекологка, мамологка күренергә тиеш. Һәм мин әйтәм, мен соңғы тапқыр 4 еллыкмы, 5 еллыкмы күрендемме дип әйткән идем, сез миңа иртәгә үк миңа кил дип шулай дип әйткән идегез. Мин бит инде журналист ул вакытта әле хәбәрләрдә эшлегенә башлаган, иртәгә үк миңа кил дип әйткән идегез менә. Нәрсәгә әйтәм, хатын җавапсызлык бит менә 5 ел буена син күренмәле табибка, бер җиреңдә авыртмый йөрисең. Шулай бит. Шулай бар сәламәтлек үзеңнән тора бит ул. Үзе килмәсә бер кешедә, үзең бармасаң, бер кешедә сиңа ярдәм итмәячәк. Элек бит ул безнең патронаж бар иде. Йөридерек. Хәзерге заманда патронажга барсаң, ишекләрен дә ачмыйлар. Подъездга да керә алмыйлар, акушеркалар. Шуңа күрә ничек итеп чакырырга да белмисең. Шуңа күрә Кайда очрашсак да, кемгә булса да без әйтергә тырышабыз, килергә тиешсез. Ярты ел сайын 50 яшьтән соң хатын-кызлар килергә тиеш. Мамологка, гинекологка, менә хәзерге заманда авырулар күбәйгәннән күбәя. Онкология центрына барсагыз, уйлыйсың, каян килде икән бу халык дип. Шуңа күрә ул бит әле бу авыру яшәрә, елдан ел. Елдан ел күбәя. Шуңа күрә тырышырга кирәк, вакытында килергә, карарга, вакытында туктатырга кирәк бу авыруларны. Шуңа әйтәм, ул кешенең үзенә җаваплылык үзеннән тора. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз күренекле табиб Зәйтүнә Ганиева. Зәйтүнә ханым, сезнеңчә бәхет нәрсәдән гыйбарәт? Менә кеше кайсы очракта бәхетле дип саный ала үзен? Менә сезнең өчен бәхет нәрсәдә? Хәзерге көндә минем өчен бәхет. Минем гаиләм. Иптәшем исән, балаларым исән саулар, икесе дә эшлиләр, киявем дә. Киявем бик яхшы, тәртипле. Минем кудагыйларым да бик тәртипле кешеләр. Аларга рәхмәт әйтәсем килә, шундай малай үстергәннәренә. Бер-берсе белән безнең алар ягыннан да, безнең яктан да бергә торсыннар. 3 малайны үстерсеннәр. Хәзерге заманда бик кирәк малайлар бәхетле булсыннар. Икенчесе минем эшем. Менә иртән киләсең, минем яңа керәләрдә, бирек мотор синең кабинеттан дигән балалар. Мин битанда яшим. Иртән сәгать 7:30-да эшкә киләм, сәгать 4:00-5:00-дә кайтып китәсең. Кайчагында соңарак та, кайчагында иртәрәк тә китеп була. Төрле чаклар була бит эштә. Менә эшләгәндә миңа бик ансат эшләү минем врачлар белән. Чакырасың, әйтәсең, менә бу эшне Менә шу вакытка эшләп китерегез дисәң, тизрәк берсе дә калмыйш бөтен эшне эшләп китерәләр. Это бик зур бәхет минем өчен. Аңлашып эшләү. Аңлашып эшләү, бер-береңне аңлап, авыр хатын-кызларны бергә җыелышып сөйләшәбез, нәрсә эшләргә икән беләбез. Аннары инде ниндидер решениягә киләбез. Онсы да бик зур бәхет. Аннары икенчесе туганнар. Туганнар бәхетле юбилеең булса да киләләр. Авыртсаң да синең янда. Иң якын кешеләрең это туганнарың. Менә без дүртебез һәр вакыт бергә. Минем апам, двоюродный, туган сеңлеләребез кайчагында бер-беребезгә үкәләп алабыз. Ул безгә җитә 2 сәгатькә үкәләбез. Аннарсын тагын җыелабыз, бергә эшлибез, бергә бөтен эшне бергә эшлибез инде. Балаларын бергә үстерәбез. Садиктан аласыңмы, тегендә барасыңмы? Синеке минеке юк. Синеке минеке юк. Бик зур бәхет бит ул. Әйе. Әмма тормышта барбер гел бәхеттән генә тормый. Әлбәттә авырлыклар да була. Иң шундый авыр вакыт, иң
югалтуу ма, шундый үзәк өзгөч вакытлар булдымы? Менә әйтерлек бик авыр булды минем иптәшемнең әниләре күчеп килү. Монда килделәр, балакайлар, алар бит бүтән әйберләрен ташлап кайттылар монда. Ташлап кайттылар, торырга урыннары булмады. Аннан соң безнең общежитиедә торып калдылар. Безгә миңа квартира биргәннән соң. Андан торганнан соң әйтәләр бит, мәкаль бар бит, не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Шулай итеп, менә тормышта булган дусларың бик тә ярдәм иттеләр. Безнең әтибез озак тора алмады, монда кайткач сагынды. Гомер буе анда Ферганада яшәп, яшьлеген, картлыгын аннан үткәреп кайткан бит инде. 65 яшьтә кайтып, монда бик сагынды. И бик тиз китеп тә барды. Әнибез торды аннан соң 10-15 ел. Аннан соң инде картлык булгандыр инде. Минем әни дә шулай итеп бер-бер артлы аларны югалттык. Иң авыр югалту тормышта, әлбәттә, ул якыннарны югалту. Якыннар. Сүздә юк. Сүздә юк. Мин шулай ук беләм, сезнең шулай ук гаиләгездәге иң зур югалтуларның берсе ул бит әле Али апаның малай. Ул бит малайны сез Әлфия белән икесен үз балам кебек үстердем дисәгез, синеке минеке юк дигәннән исемә төшеп китте. 19-нчы мәктәптә икесе дә укыдылар. Али апа гел эштә, начальник цеха булып эшләде. Гел эштә булгачтан, аннан соң ерагы кайтып йөрергә. Әмир безнең белән гомер кышларын гел мәктәптә укганда бездә булды. Икесе бергә үстеләр. Әлфия белән Әлфия өчен бик тә кыен булды аны югалту. Ничә яшьтә иде аңа? 22 яшьтә. Бигрәк. Авария ләкин вафат булды. Шул. Менә без аны уйламадым да әле. Бер бала үстергәч, Әмир кырыенда булгач 2 бала дип уйлыйдым. Менә бит, алып киттеләр безнең баланы. Бик яшь. Ул Гали апага да бер генә бала иде, әйме? Шулаймы? Бер генә бала. Хәзер инде Әлфиянең балаларын үзенеке итеп үстерә, үзенеке янында торалар, Гали апада пока торалар. Аннары инде барда бер подъездда торачаклар ала бирсә, Гали апага әзрәк җиңелрәк булырмы, авыррак булырмы бу балалар белән. Карарбыз инде, дөнья әле алда. Иптәштә инде. Менә бу югалтулар, сез менә бу әйбергә ничек карыйсыз? Табиб кеше ул бит югалтуларга әйтик, мәсәлән, үлемгә дип әйтик инде, ул ничектер икенче төрле кайдыр кебек, ул аның белән еш очраша, ул аның эшендәге профессиясының бер аерылгысыз бер өлеше, кешенең китүе. Табиб күзлегеннән караганда ул менә ул туган булгач икенче. Аңларга мөмкин, әгәр дә кеше яшәгән икән, 80 яшен, 90 яшен, аңларга була. Яисә ширләп ятса дигән. Ширләп ятса, әйе. Монда зур, матур, исән сау баланы алып китүгә аңа уйларга да куркасың. Әйтәләр бит, балалар безне күмсеннәр. Али апа үзе менә бу ул бары көчле рухлы бит. Ул көчле рухлы. Нак. Безне дә бүтән кешегә ярдәм итә. Бүтән кеше сынмады, сыгылмады, егылмады дигән. Әйе. Рульгә дә утырды. Хәзерге заманда 72 яшендә 5 эштә дә эшли, безнең музыкларында карый, барсында эшли. Бүтән туганнарга да ярдәм итә. Шундый кеше. Менә бәхет ул шундый кешең булу, шундый апаң булу бит әле. Безгә бәхет. Аңа ничектер инде. Аңа да инде сездә шундый бәхет инде, нишләп шулай булмасын инде. Сездә юк. Шулай. Сездә юк. Ләкин кем белә бит, кемгә рәхәт икәнен. Бәлкем чыннан да аңа хәзер анда рәхәттер дә. Чөнки дин күзлегеннән караганда,
кеше дөньяда вакытлыча гына. Мәңгелек ул монда түгел, башка җирдә. Мәңгелеккә ул бәлкем кирдән әйләнеп кайткандыр үз йортына. Инде ул калган кешегә әлбәттә авыр. Андагы кеше аңлап бетерми бөтен фәлсәфәсен, бөтен гыйбарәсен һәм бөтен асылын шушы хәлнең булган хәлләрнең дип әйтим инде. Бер кешегә дә теләмим андай кайгыны. Әлбәттә, фанилыкның үз законнары, безгә билгеле булмаган ниндидер кануннар буенча безнең тормышыбыз дәвам итә, кемдер килә, кемдер китә, ул читтән генә караганда бәлкем миңа бу турыда сөйләшү җиңелдә кебектер, сезгә инде бу турыда сөйләшү авыр, сүз дә юк. Ләкин тормыш дәвам итә. Шушы кыенлыклардан соң үзеңне кулга алып эшләү, ул менә нәрсә көч бирә? Эшлисе килмәгән чаклар, борылып китәсе килгән чаклар да булгандыр бит шундый авыр вакытларда. Яисә эш киресенчә коткарамы? Мин эшкә барасым килми дигән чагым булмады ахрысы. Шулаймы? Хәзер инде менә картая башлагач дип әйтәсем килә инде. Без бит инде улгайып барабыз. Шуңа күрә кайчагында арып кайтасың. Арып кайтканнан соң иптәшем белән бергә. Хәзер икәү генә булгач бигрәк тә кыен икән ул. Балалар булганда тиз үтәдер көннәрең дә. Икебезгә карап утырабыз. Нәрсә җиргә дә белмисең, эштән ничек әйбәт, шулай дип әйтәсең дә, аннан соң нәрсә өйдә утырып минем өчен түгел. Шуңа күрә иртән торасың, йөгерәсең эшегә. Әйтәсем юк, мин иртәгә эшкә барасым килә дип. Килми дип әйткән сүзем булмады ахрысы әле пока. Шулаймы? Сездәге тәҗрибә, ул бит тәҗрибә, ул бит аның кыйммәте. Чөнки менә уйлап карагыз, сездәге булган тәҗрибә, сездәге булган белем, ул бит еллар буена килә торган әйбер. Ул бит укып кына ала торган әйбер түгел. Шулай бит инде. Чаклар була инде. Татарстан аткасынган табибы дигән исемне бит инде юкка гына бирмиләр бит инде аны. Сүздә юк. Шулайдыр инде. Менә бу исемне алганда, гел сорармын дигән, менә мөмкинлектән файдаланып сорыйм әле. Менә шушы исемне аласың дигәчме, сез менә бу исемгә сезнең мөнәсәбәтегез ничек булды? Кемдер бит инде гомер буена көтә, аның өчен талашып, сугышып йөри бит инде, яулап ала. Кемдер кемгәдер аны бирелә, ул аны ничектер рәхмәтле кабул итә. Менә сезнең мөнәсәбәтегез. Ул ниндидер бер ни истәдеме сезнең әйтик инде, сезнең эшегезгә нинди булса берәр ничек әйтим инде? Дәрәҗәме? Дәрәҗәме өстәдеме? Яисә ничек эшләдем шулай? Шулай эшлим инде. Һәр вакытта да ничек эшкә киләсең, шул җаваплы эшле ниндидер сораулар, катлаулы сораулар кайсы бер вакытта үзеңә алырга кирәк, тиз генә эшләргә кирәк. Кайсындыр тизрәк салырга кирәк, тизрәк бу хатынның баласын тудыртырга кирәк. Һәр вакытта да безнең республикада хәзер шулай куйган мәсьәләләр, менә ниндидер авырлык бар икән, һәр бер кешеңә, главный акушер-гинекологка, городныкы, шәһәрнеке, республикасына көннәтен звонитсаң, шул вакытта сиңа ярдәм итәләр. Элек шикелле түгел, бу бик зур ярдәм безгә. Кайчагында дөньяда кичектерелми торган ситуациялар булганда, бөтенесе дә врачлар звонитса да, барсында вакытында эшләсәң, результаты бик әйбәт була. Әгәр дә инде мин йоклыйм әле дип телефон алмыйча утырсаң, бүтән кайчакта шалтыратырга кыйынсынасың, кеше йоклыйдыр бит инде дип тә уйлыйсың бит инде. Ләкин табибның аның эше шундый инде. Сезгә бит шундый карарлар кабул итәргә туры килә. Мәсәлән, йөкле хатын килә, срок әле иртәрәк. Аның мәсәлән тормышы куркыныч астында була бит андай очраклар. Гомере куркыныч астында. Баланы табырга кирәк. Андай очракларда менә ул бит җаваплылык, ул бит менә шуннан да икеләнү, шикләнү. Андыйлар күпләр алар. Шулаймы? Но безнең бит федеральный закон буенча мин әйтә алам, сиңа ярамый моны эшләргә дип. Бала табырга ярамый, тегеләй әйтсәң дә, ярамаган беләбез. Но хатын кыз бит үзе кабул итә.
мен табам десе, біз бірде эшлей алмайбыз. Шул патология белән біз аны алып барырга тиешбез. Вакытында роддомга саларга тиеш, или гинекология, чтобы бу бала таза булып, мотор булып торган. Сәламәт булырга тиеш. Шулай. Һөнәрегез әлбәттә катлаулы, мактаулы, ләкин бик катлаулы. Күпме җаваплылык, күпме сабыйлар өчен, әниләр өчен җаваплылык һәм җиңел бирелми торган карарлар кабул итәргә туры килә. Чыннан да шулай. Ләкин шулай булуына карамастан да эшегезне яратам дип әйләнеш тап карайтыгыз, шушы яраткан хезмәтегездә әле бик күп еллар эшләргә насыйп булсын. Сезгә сау сәламәт әниләр, сау сәламәт бәбиләр килсеннәр иде, иншалла. Нәрсә әйтәсем килә? Узак еллар эшлибез бит. Шуңа күрә эшләгәндә төрле чаклар булгандыр. Кемгәдер ярдәм итә алмаганмындыр. Вакытында карамаган чагында булгандыр. Biz бит инде яшь чагыннан бирле эшләдек. Шуңа күрә бит кемгәдер ярдәм итә алмаган хатын кызлардан гафу үтенәсем килә. Төрле чаклар булгандыр. Мин бит 100% кеше түгел, компьютер түгел. Шуңа күрә төрле чаклар булгандыр. Шуңа күрә үкеләмәсеннәр, гафу итсеннәр. Мин нишләптер сезне менә ничә еллар беләм. Минем танышларым күбесе сезгә йөриләр. Һәм әле мин бер генә кешене дә белмим, ярдәм итмәде дигән. Әгәр дә мин шулай социаль шәртләрдә сезнең турыда бераз сүз язам икән, исән бит инде эш бала белән дә сезгә ярдәм, Ояз белән дә, Данил белән дә, Камилә белән дә һәр вакыт язганда да хәтта миннән зуррак яшьтәге хатын кызлар язалар. Менә минем әни Зәйтүнә Аскаровнага йөргән, менә мине Зәйтүнә Аскаровны караган дип әйтәләр. Шуңа күрә ничә еллар дәвамында шулай да канәгать пациентлар күптер дип уйлыйм мин. Уйламыйм да мин монда инде үзем дә 100% инанам, канәгать пациентлар шактыйлар сезнең. Әгәр дә инде әйтергә кирәк, нәрсәдер булса килеп чыкмаган икән, инде дә булса ярдәм итә алмадым дисез, ул бит сездән генә тормый күп очракта. Ул бит кешегә менә язмыш, ул шулай язган, ул шулай булырга тиеш булган. Һәм сез бит гапади кеше. Иң беренче чиратта сез бит кеше, сез инде фәрештә дә түгел. Мин инде сезне фәрештә дип әйттем тапшыру башында. Ләкин мин әйтәсем килә, җирдәге фәрештәләр балаларны туарга ярдәм итүче дип. Ләкин җирдәге фәрештәләрнең аларның вакаләтләре шикле. Алар артыгын булдыра алмыйлар әлбәттә. Безнең бит инде бөтен нәрсә без күкләрдән тора, Аллаһ Тәгаләдән тора нәрсә буласы. Шулай да хезмәтегездә, куйган хезмәтегездә менә бит баш иеп рәхмәт әйтерлек. Миңа сезнең пациентларыгыз да, гомумән бу хезмәтне белүчеләр дә, табибларга, акушерларга мөрәҗәгать итмәгән хатын-кыз юктыр ул җир йөзендә. Алар инде барысы да беләләр никадәр дәрәҗәдә сезнең хезмәтегез катлаулы икән. Рәхмәт кенә сезгә. Чын күңелдән рәхмәт кенә. Менә тапшыруыбызның ахырында бигрәк тә хатын-кызларга инде һәм ир-атларга да бәлкем әйтер сүзегез бардыр. Нәрсә әйтер идегез? Ир-атларга нәрсә әйтер идегез? Хатын-кызларга нәрсә әйтер идегез? Ир-атларга әйтәсем килә. Саклагыз хатын-кызларны. Ничек булса да, өйдәге ямьлек, тазалык, чисталык һәрберсе дә хатын-кыздан тора. Шуңа күрә бергә булырга булсын, бер-береңә ярдәмлек булсын. Шундай тормыш булганда гына бәхетлек, тынычлык булачак. Әлбәттә шулай. Хатын-кызларга нәрсә әйтер идегез? Булачак әниләргә, бәлкем инде әни булганнарга, хатын-кыз табиб күзлегеннән дә. Чөнки әйтеп үттек бит, хатын-кыз битараф үзенең сәламәтлегенә. Күп хатын-кызлар битараф. Битараф дигәннән хатын-кызларга әйтәсем килә, әзрәк үзегезне яратыгыз. Сәламәтлек ул бүген бар, иртәгә юк. Әгәр дә вакытында табибларга килсәләр, вакытында диагнозлар куйсалар, профилактикага килсәләр, бик тынычта яшәрләр, озак яшәрләр. Алла бирсә. Табиб белми әйтмәс. Бу сүзләргә кулак салыгыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Һәм гомумән күңелегезне биреп,
игътибарыгыз белән бүгенге тапшыруны безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Сезгә зур рәхмәт Зәйтназ Карповна. Исәнлектә, саулыкта очрашулар насыйп булсын. Һәм инде табиб белән дә менә табиблар бәби табарга килгәндә консультацияга, яисә учетка басырга килгәндә генә очрашырга насыйп булсын сезнең белән. Амин. Һәм инде әлбәттә инде бәйрәм белән котларга килгәндә генә очрашулар насыйп булсын табиблар белән. Һәм сәламәтлек. Әйтәсе килгән сүзем сәламәтлек, сәламәт булыгыз, исәнлектә, саулыкта, тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән сау яшәгез.